Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Нұриева, исәнмісіз? Бүгінгі шағырылышының төп темалары. Қорқыныш ауыру. Қолабызда наркоманияға қарсы нәтижелі іш алып барыла. Они реабилитируются у нас, это одно, но мы здесь свой мир, мы закрытый мир, да, мир это зависимый. Қолық сулықларға оғыла. Ознақайның Ошық бассейнында үйренілер ұзды. Это первая помощь. Оказывать искусственное дыхание рот в рот. Первым делом уж выкачивать из человека воду. Еш триатлетлар яңа бейіклеклер яулы. Әлмәтте триатлон қысаларында узған ярышлар юмғақлау шарасы болды. Желаю вам всем новых достижений в спорте, новых рекордов. Мы очень сильно надеемся, что в будущем среди вас, рядом с вами, стоят чемпионы мира, участники Олимпийских игр и призеры. Ел сайын 26 июньдә дөньяның күп кенә илләрендә наркотикларны куллануга һәм аларның законсыз әйләнешенә каршы халыкара көрәш көне билгеләп үтелә. Бу дата Берләшкән Милләтләр Оешмасы Генераль Ассамблеясы тарафыннан 1987 елның 7 декабрендә гамәлгә куела. Ул наркоманиядән азат халыкара җәмгыять булдыру максат итә. Наркотиклар куллану халыкның сәламәтлегенә һәм җәмәгать иминлегенә зур зыян китерә. Күп кенә илләрдә җәмгыятьнең тыныч үсешен һәм тотрыклы яшәвен куркыныч астына куя. Законсыз наркотиклар сату халыкара җинаятьчелек шелтәренең эшчәнлеген, системалы коррупцияны һәм киң масштаблы көч куллануны тудыра. Моннан тыш, җир шарында яшәүчеләрнең сәламәтлегенә, аларның якыннарының иминлегенә зыян сала. Наркомания куркыныч авыру. Аны дәвалауда дәвалаганнан соң реаль тормышка кайту да авырулардан һәм аларның якыннарыннан зур сабырлык сорый. Әлбәттә, мондый авырулар белән эшләү дә җитди караш таләп итә ди белгечләр. Калабызда әлеге юнәлештә дә зур эш алып барыла. Мисал өчен, Әлмәттә халыкка социаль хезмәт күрсәтү комплекслы үзәгенең наркомания белән авыручыларны социаль реабилитацияләү бүлегендә «Трезвый взгляд» аяк караш проекты дистәләгән әти-әнигә аякка басарга ярдәм итә. Бүлек мөдире Эльвира Юнусова ел нәтиҗәләре буенча уздырылган Бөтен Россия һөнәри осталык бәйгесенең республика этабында җиңү яулады. Юл башы иң катлаулысы дип саный биредәге белгечләр. Аяк караш проекты командасының максаты кешеләргә наркомания белән көрәшкәннән соң җәмгыятьтәге тормыш-көнкүрешкә кайтырга ярдәм итү. Ул республика наркология диспансеры белән берлектә гамәлгә ашырыла. Они реабилитируются у нас, это одно, но мы здесь свой мир, мы закрытый мир, да, мир это зависимых, да, то что и мы понимаем. Бездә узган реабилитация ул бер нәрсә. Бездә алар ябык тирәлектә дәвалана. Әмма социаль хезмәт күрсәтү комплексы үзәгендәге программа дәвалау узучыларга җәмгыятьтә үзләрен табарга ярдәм итә. И дать возможность людям реализоваться именно в обществе. Эльвира Рәфкат кызы Юнусова Әлмә шәһәрендә халыкка социаль хезмәт күрсәтү комплексы үзәгенең наркомания белән авыручыларына социаль реабилитацияләү бүлеге мөдире. Бу өлкәдә ул инде 5 ел хезмәт куя. В основе деятельности отделения лежит особый подход к каждому человеку. Бүлек эшчәнлеге нигезендә һәр кешегә аерым караш, ул социаль хезмәтләр алучының индивидуаль программасы белән тәэмин ителә. Аңа социаль көнкүреш, социаль хукукый, социаль психология һәм социаль педагогик хезмәтләр керә. Социально-правовые, социально-психологические, педагогические и социально-правовые услуги. Реабилитация процессында һәм бүлекчә эшендә мөһим рольне психолог уйный. Ул наркоманиягә китергән сәбәп һәм факторларны ачыклый. Кешенең шәхси ресурсларын эзләү, тормышына, әйләнә-тирәдәге күренешләргә позитив караш формалаштыру юнәлешендә индивидуаль һәм төркем эшендә консультацияләр үткәрә. Наркотиклар кулланмыйча стресс, агрессия һәм башка тискәре эмоцияләрне җиңү стратегиясен эшләргә булыша. Социаль адаптация узарга, коммуникация күнекмәләрен үстерергә, социаль элемтәләрне бигрәк тә гаилә белән мөнәсәбәтләрне җайлауга ярдәм итә. Проект «Трезвый взгляд» направлен на реабилитацию лиц, столкнувшихся с проблемой наркомании. Бу проект наркомания белән авыручыларга ярдәмне максат итә. Аның кысаларында без төркемнәрдә дә эшлибез, индивидуаль дәресләрдә алып барабыз. Төркемнәрдә эшләгән вакытта арт-терапия, тренинглар уздырабыз. Булар барысы да проблемага юлыккан авыруларның тормышын җиңеләйтергә, шулай итеп аларга тискәре чикне узарга мөмкинлек бирә. И прочие мероприятия, направленные на то, чтобы
сделать жизнь людей, столкнувшихся с данной проблемой, проще и подтолкнуть, способствовать тому, чтобы они быстрее перешагнули этот отрицательный опыт. Проект «Һичшиксез» команды Шабирида ярдәм алучының социаль хәлен бәяләүгә, аның ихтыяҗын һәм социаль реабилитация белән бәйле проблемаларын ачыклауга зур игътибар бирелә. Наркомания белән авыручыларны нормаль тормышка кайтару өчен аны эш белән тәэмин итү дә зарур. Бу юнәлештә белгечләр Әлмәтнең халыкның эш белән тәэмин итү үзәге белән тыгыз хезмәттәшлек итә. Наркотикларга яки алкогольгә бәйлелекне җиңүдә төп ресурс булып авыруның гаиләсе тора. Җимерелгән мөнәсәбәтләрне тергезүдә бүлек белгечләре бөтен гаиләгә ярдәм итә. Балик булмаган балаларның укуында, ялында оештыруда ярдәм күрсәтә алар. 2023 елда бүлек белгечләре 20 кешегә бәйлелекне җиңеп нормаль тормышка әйләнеп кайтырга ярдәм иткән. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәр хуҗалыгын цифрлаштыру дәрәҗәсе рейтингының беренче унлыгына керде. 2023 елда эш нәтиҗәләрен Пермьдә шәһәрләрне үстерү һәм цифрлы трансформацияләү буенча 5-нче халыкара форумның пленар утырышында ясадылар. Быел ул 235 шәһәр өчен исәпләнгән. Һәр категорияда Мәскәү, Төмән, Көньяк Сахалинск һәм Чернушинск шәһәр округы лидерлар дип танылган. Шәһәр хуҗалыгын цифрлаштыру индексы 4 категорияда исәпләнә. Бик эре һәм зур шәһәрләр, шулай ук административ үзәкләр. Рейтинг акыллы шәһәр проекты кысаларында төзелә дип хәбәр итә Россия Федерациясе төзелеш министрлыгы. Бу проект шулай ук заманча шәһәрләрнең алга таба перспективалы үсеш юнәлешләрен ачыкларга мөмкинлек бирә. 2018 ел белән чагыштырганда Россия шәһәрләренең цифрлаштыру дәрәҗәсе 55%-ка артканлыгы ачыкланган. Ознакайның Тау яшьләр үзәгендә районның төрле юнәлештә эшләп килүче волонтерлары очрашты. Ай саен үткәрелеп килә торган сөйләшүләрнең чираттагысын район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов ачып, изге гамәл башкаручыларга ихлас теләкләрен җиткерде. Актив волонтерларга район башлыгының рәхмәт хатларын тапшырды. Бүген Ознакай районында төрле оешма предприятиедә хезмәт итүче 1000-гә якын волонтер бердәм тату эш алып баралар. Түгәрәк өстәл сөйләшүендә эко-волонтерлар чыгышы тыңланды. Гуманитар ярдәм җыю барышы хакында фикер алышу булды. Алга яңа максатлар, бурычлар билгеләнде. Кояшлы җәй айлары җиткәч, халык ял итәргә сулыкларга агыла. Әмма рөхсәт ителмәгән урыннарда су коену катгый тыела. Ознакайның ачык бассейнында су коену өчен дә, актив ял итү өчен дә бөтен шартлар тудырылган. Шушы көннәрдә генә анда эшләүче персонал өчен Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре һәм район сырхауханәсе тайплары катнашында өйрәнүләр узды. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллинда. Татнефть компаниясы ярдәме белән төзелгән бассейнның мәйданы 4000 квадрат метрны били. Биредә ял итәр өчен бөтен шартлар да бар. Янәшәдә генә волейбол һәм футбол мәйданы. Зурлар өчен аерым, кечкенәләр өчен аерым бассейн, аттракционнар. Иң мөһиме хәвефсезлек. Первую помощь оказывать искусственное дыхание рот в рот. Первым делом уж выкачивать из человека воду. Бассейнда күнде 6 спасатель эшли. Сменада шулай ук дежурныйлар бар, администраторлар бар һәм врач, медсестралар дежурниклар күндә. Ләкиннәр инде балалар бик күп була, шуңа бик ответственный барыбыз бу мәсьәлә. Шәһәрнең ачык бассейны территориясендә үткәрелгән өйрәнүләр район хакимияте белән берлектә оештырылды. Анда 20-гә якын персонал катнашты. То есть дыхание, сознание отсутствует, оказываем реанимационную пособие. Если дыхание неустойчивое, неустойчивое, тоже оказываем реанимационное пособие. Монда алган күнекмәләр өйрәнүләр генә булып калсын. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең яшь триатлетлары яңа биеклекләрне яулый. Быел триатлон буенча спорт секцияләрендә 200 бала катнашты. 21 көн дәвамында яшь спортчылар күнегүләр ясап, тырышып шөгыльләнеп, дөрес тукланып, буш вакытларында төрле теоретик дәресләргә, квестларга һәм мастер-классларга йөрделәр. Шәһәр су саклагычы территориясендә триатлон кысаларында узган ярышлар профильле сменаның йомгаклау чарасы булды.
Быйыл Әлмәт муниципаль районы триатлоны спортсменасында 7 яшьтән алып 16 яшькә кадәрге 150-дән артык бала катнашты. Ел сайын ярышлар яшь спортчыларның физик әзерлеген арттыру һәм безнең районда триатлонны алга таба үстерү максатыннан үткәрелә. Девочки, заходим в воду. У нас проходит открытый Бездә триатлон суперспринт дисциплинасында триатлон буенча Әлмәт муниципаль районының ачык беренчелеге уза. Әлеге ярышларда алга таба бөтен Россия ярышларында катнашу өчен җиңүчеләр сайлап алына. во всероссийских соревнованиях. Ярышларда катнашучылар йөзеп, йөгереп һәм велосипедта йөреп ярышты. У меня тут сын тренируется уже 5-й год. Минем улым монда инде 5нче ел күнегеләр ясый. Аны монда триатлон буенча кызыксынучы абыйсы чакырып килде. Хәзер үзен триатлоннан чыгарып булмый. Яхшы нәтиҗәләргә иреште. Хәзер Татарстан җыелма командасына керә. Россия җыелма командасына эләгербез дип өметләнәбез. В сборной Татарстана находится сейчас. И надеемся, что попал в сборную России. Я в этом году как бы старше, в следующий раз в другую категорию перехожу, так что этот год мой решающий. Һәр катнашучы нәтиҗәле спорт әзерлеген күрсәтә алды. Бүләкләү тантанасын Әлмәт районы башкарма комитетының эшләр идарәчесе Әнүзәр Юнысов үткәрде. Желаю вам всем новых достижений в спорте, новых рекордов. Мы очень сильно надеемся, что в будущем среди вас, рядом с вами, стоят чемпионы мира, участники Олимпийских игр и призеры. Давайте. Дистанцияны иң аз вакыт эчендә үткән җиңүчеләрне һәм призерларны медальләр һәм дипломнар белән бүләкләделәр. Әлмәт батырлары Сочида узган ярышлардан җиңү белән кайтты. Пауэрлифтинг һәм көч спорт төрләре буенча узган Ачык Европа чемпионатында Татарстан Республикасы данын 9 спортчы яклый. Шуларның 6-сы алтын, 3-се көмеш медаль алып кайта. Җиңүчеләр белән безнең иҗат төркеме аралашты. Пауэрлифтинг һәм көч спорт төрләре буенча Ачык Европа чемпионаты Сочида 16-17 июньдә уза. Анда 36 команда очраша. Татарстан командасы составында Әлмәт, Түбәнкама һәм Яршалыдан 26 кеше. Шуларның 8-е Колабызның Мирас спорт комплексында осталыкларын чарлаучы батырлар. Атказанган спорт мастеры пауэрлифтинг буенча Европа һәм дөнья чемпионы Татарстан Республикасы буенча пауэрлифтинг милли ассоциациясе вәкиле Ришат Фаттахов өчен бу ярышлар инде беренче түгел. Әлмәтле инде ветераннар категориясенә чыгыш ясый. Бу юлы ул 3нче тапкыр абсолют беренчелекне ала. 37 ел спортта булган Ришат Фаттахов 24 ел инде штанга күтәрә. Башкаларга да моны дөрес итеп эшләргә ярдәм итә. В одно время там Андрей Маслов позвал, а да, говорит, выступишь. Бер заман мине Андрей Маслов Татнефть спартакиадасына катнашырга чакырды. Штанга күтәрергә шуннан бирле кирип киттем. 2016 елда пауэрлифтинг буенча милли ассоциация оештырдык. И получается, с 2016 года мы открыли Национальную ассоциацию пауэрлифтинга в городе Альметьевск. Давай, Гульша, давай! Ярышларга махсус әзерлек кимендә 6 ай дәвам итә ди тренер. Гомумән алганда бу спорт төренә беләгендә көче булган һәркем кирип китә ала. Ярышларда яшүсмерләр дә, олы яшьтәгеләр дә тиң катнаша һәм җиңү яулый. Алия Бикшурина мисал өчен бу спортта 2 ел. Шул арада Әлмәттә, Екатеринбургта узган ярышларда катнашып, җиңүчеләр пьедесталына күтәрелгән. Сочида 2нче урынны яулап кайткан. Нас было 4 человека. Ну, было, конечно, да, страшно, потому что Без дүртәү идек. Бераз каушатты. Кызлар көчле, чарада масштаблы. Бөтен дөньядан 4000 спортчы, хөкемдарлар да дәрәҗәле. Бәхеткә барысы да барып чыкты. Миңа бик ошады. Киләсе елга да барасым килә. 3000, по-моему, спортсменов, то есть очень много. Вот. И судьи тоже были не наши, да, все равно у себя выступать намного спокойнее. Но справилась с волнением, настроилась и вроде как получилось. Вот. На самом деле понравилось. Хочется поехать еще на следующий год тоже. Чемпионат Европы – это уже уровень сам о себе говорит.
Европа чемпионаты булгач дәрәҗәсен исеме үк билгели. Анда Израиль, Иран командалары да катнашты. Иң көчле команда минемчә Кырымнан иде. Алар бик дус, тату, 50дән артык номинацияны яулады. Икенче урынны Сочи яулады. Очень дружные ребята, там 50 с лишним номинаций они закрыли. Ну и сразу же всех дважды выиграли. Рәдифә Нигъманвалина Хәсәншина, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саулашабыз. Исән-имин булыгыз.